Муниципаль һәм дәүләт милке хисабына узган ел тулайым бюджет 16 миллиард сумга тулыланган. Кремнәрнең 93% жир арендасыннан. 2 миллионга якын жир участогына кадастр бәясе бирелә. Быел капиталь төзелеш объектлары буенча да шундый ук эш көтелә, ди министр. Государственным советом Республики Татарстан утверждены соглашения об установлении местоположения границы Республики Татарстан со всеми смежными субъектами России. Киров өлкәсеннән кала Татарстан янәшәсендә булган барлык төбәкләр белән дә чикләрне билгеләү турында килешүләр расланды. Дәүләтнең бердәм милек реестрына безнең республиканың Оренбург өлкәсе, Башкортстан һәм Мари эл белән чикләр турында мәгълүмат кертелде. Чувашия, Самар һәм Ульяновск өлкәләренә кагылышлы эшләр экспертизада. Татарстанда бу ел ахырына кадәр торак пунктлар һәм территориаль зоналарның чикләрен билгеләү эше төгәлләнергә тиеш. Республика әлеге юнәлештә пилот төбәк, әмма район җирлекләрендә бу эш әлегә тиешенчә башкарылмый. Авыл хуҗалыгы җирләрен максатчан кулланмауда көнүзәк мәсьәлә булып кала бирә. Внесение изменений в закон об обороте земель җирне куллану турындагы законга үзгәрешләр кертү файдага булды. Әйтик, моңарча аның 3 ел максатчан файдаланылмавын исбатларга кирәк иде. Ә хәзер исә инспектор урыннарга чыга һәм авыл хуҗалыгы мәйданнарында 3 еллык куаклар үсеп утыруын күрә икән, бу җирне максатчан кулланмауда төп дәлил булып тора һәм хуҗасыннан тартып алырга мөмкинлек бирә. Узган ел 100 мең гектарда кулланылмаган авыл хуҗалыгы җирләре ачыкланган. Ел ахырына шуларның 3/1 кулланылышка кертелә. Наличие в республике большого количества необрабатываемых заброшенных земель просто недопустимо. Считать чрезвычайным фактом, если таковые земли существуют, и безразлично Азат Киямович к этому относятся главы районов. Ну как так можно спокойно спать ложиться, если у тебя гектарами там неиспользуемые земли или заброшенные земли? Доход должен приносить, а от него одни убытки. Узган ел күп балалы гаиләләргә 3 меңгә якын җир участогы бирелгән, хәзерге вакытта 26 мең гаилә чират көтә. Гөлназ Сайфетдинова, Алмаз Зыяддинов, Яңа Гасыр каналы.